bizning күренекле әдибебез, гомумән Дәртмәтнең иҗатын гомер буе өйрәнгән Лерон ага Хамидуллин. Һәм инде менә монда үч безнең күренекле шагыйребез, Габдулла Тукай премиясе лауреатлары, Газинур Мурат, халык шагыйре Зинур Мансуров һәм Ркаил Зәйдулла. Инде өлкәнрәк һәм гомумән Дәртмәнче буларак Лерон абый сүздән башлыйсы килә сүзне тәкъдим итегез. Орыс шәһәрендә 50-нче елларда Дәртмәнне белмәгән, күрмәгән кеше бик сирәк булгандыр. Олылардан инде мин аралашкан кешеләрдән. Алар һәрберсе аны мактап искә алалар инде әлбәттә, чөнки вафат булган кеше. Һәм шушы аралашкан кешеләрнең күпчелеге Дәртмәтнең хатыны ягын Мәхбүб Җамал ханым ягыннан Бурнаев байларының контораларында эшләгән, кем приказчик булган, кем идарәсендә эшләгән, Бурнаевлар һәм нигездәш күбрәк миңа мәгълүмат биргән кешеләр булды. Беренче булып мин Дәртмәткә багышлап Факта Рәшәлләр дигән документаль повестьны яздым 80-нче елларда, һәм ул повестьтым минем менә бунда китап бар. Факта Рәшәлләр дигән исем белән 90-нчы елда китап булып ташлап кичерәк кенә ул анда ул гына түгел әлбәттә, анда хикәяләр дә бар, очерклар да бар. Иң беренче менә язма эшләрем шул булды. Аннары 80-нче еллар ахырыннан башлап без бигрәк тә 90-нчы елларның башы кергәч Дәртмәткә багышланган альбом чыгару хыялы белән йөри башладык. Ул фикерне Зөфәр Бәширов белән ул әле генә Тукайга багышланган альбомны чыгаруда катнашкан кеше иде. Ул вакытта нәшриятта эшли иде, мин нәшриятта эшли идем. Һәрбез ул вакытта бездән бүлек мөдире дә булды, аннары баш редактор да булды. Алар барысы да хупладылар һәм безгә Зөфәр белән менә Дәртмән яшәгән бөтен төбәкләрне йөреп чыгарга мөмкинлек бирделәр. Командировкага җибәрделәр безне. Аның өчен бүген дә рәхмәтле мин. Biz Şile өлкәсендә дә булдык. Алар Дәртмәтләрнең анда иң атаклы приискалары шунда. Әйтик, Мәҗит Гафуриның теге атаклы повестьында мактал язылган шагыйрьнең алтын приискасында. Нәкъ хәзер ул җирдә ике ул авыл, Мәҗит Гафури барган авыл, Требие дип атала ул хәзер ул авыл. Шуннан 5-6 километрда өр-яңадан Дәртмәтләр 3-4 приискачалар. Аны Мәҗит Гафури да bir искала. Без яңа бер җирдә казыну эшләре башладык ди. Байкал дип аталган менә ул. Әйе. Менә шул хәзер ул урында Балкан дигән Рәмиевләр оештырган авыл. Әлдәвичән без анда булдык. Фотоларга төшдек. Анда Дәртмәтләргә бәйле истәлекләр әле сакланган. 2003 елның башында ул менә ул альбомында менә шушы Бик затлы. Китап инде шушының өчен без шактый гына һәм монда Зөфәр Бәшировның хезмәте дә шактый күп кенә Дәртмәтләргә багышланган, без тапкан аның яшәгән йортларын, эшләгән урыннарын, теге аларның приискаларының базларын, укыган мәдрәсәләренең урыннарын барысында фотога төшереп без аны чыгардык. Искә алдык. Лерон менә монда бер узган ел мин ул якларда йөреп кайткан идем. Хәзер бит инде Дәртмәтнең туган авылы Җиргән Мәләвез районына керә. Анда аның калды берәр ни бармы икән? Аңа багышланган музей, менә без 93 елда шул Мәләвез Җиргән авылында булдык. Дибрән һәм әле ул вакытта Җиргән авылында ул зур гына авыл инде, бик зур авыл. Бик зур авыл. Мирсә Эмирдә туган авыл инде ул. Мирсә Эмиргә бәйле истәлекләр дә бар. Җиргән авылы да ул вакытта без Дәртмән туган йортын таба алмадык. Хәтта шул ук авылда, әйтәм мин, бер 7-8 Рәмиев фамилиясе йөртүче 7-8 кеше белән аралашсак та, ул вакытта таба алмаган идек. Менә 2009 елда шуннан хәбәр килде, һәм гәҗиттә материалда булды. Ул Дәртмән туган йортын тапканнар, һәм анда мемориаль такта куйганнар 2009 елда, 100 еллыгына әйткәндә.
Әлі шундан соң ул авылга барып кайтырга туры килмәде. Ул авыл бик истәлекле авыл. Ул инде Стәрлетамак шәһәре белән бергә бер үк елларда төшелә башлаган һәм Дәртмәннең бабалары иң беренче килеп төпләнеп утырган авыл шушы. Булай Дәртмәннең бабалары чыккан авыл Тайсуган була, Әлмәт районында. Менә бу альбомнарга төшергәндә без Тайсуганда барып төшә алмаган идек. Менә хәзер ул фото миндә бар. Без инде яңадан чыгарсак, булай китап нәшрияты хәзер шушы альбомны яңартып чыгару эше белән шөгыльләнә бит инде. Ләйсән җитәкчелегеннән дә без шырышкалыйбыз, йөрибез дигән кебек. Анда Тайсуган авылда керәчәк. Аның бабасы Габделкәрим шушы Тайсуган авылының мәдрәсәсен тәмамлаган. Шул мәдрәсәдә берникадәр вакыт укыткан. Шуннан соң күрше авылга барып мулла булып торган. Менә кайсы авылга икән Риза Фәхретдин дә язмаларында юк. Кайсы авылда булганына тапмадык без. Шуннан соң әтисе аңа хәтлек. Әтисенең бер туганы бит Стәрлетамак шәһәренә махсус мулла буларак чакырып битиләр. Стәрлетамак шәһәре 1780 елларда төзелә башлый. Хәзерге Стәрлетамак шәһәре. Шушында мулла буларак Сәлим Рәмиев чакырып битерләр. Ахун. Ахун. Башта Ахун, башта ул муллагына була инде, аннар Ахуны була. Алар бит Сагид Рәмиев, Исмагил Рәмиев, алар бер нәсле. Шул тыкым. Алар Сәлим Ахун нәселеннән Сагид Рәмиев һәм Исмагил Рәмиевләр. Инде Дәртмәннең бабасы Габделкәрим. Алар бераз аеры. Менә шушы Сәлим мулла үзенең бер туганы Исмагилне шушай ук Стәрлетамак шәһәренә чакырып китерә, төзелгә башлаган. Әле вакытта шәһәр булмый, поселок дигән кебек. Шушы Исмагил абзый анда сәүдә белән шөгыльләнә. Аннары соң ул Стәрлетамактан 40 чакрымдагы Җиргән авылына, шулай ук яңагында килгән Җиргән авылына күчеп килә. Һәм шушы Җиргән авылына ул улы Габделкәримне Дәртмәннең бабасын чакырып китерә инде. Ленинага менә җиргән хакында менә мәгълүматлар өчен рәхмәт. Әле тагын менә шундый мәгълүматларны тагын сезгә сүз бирәбез. Василий әфәнде, берничә сүз әйтеп китегез әле. Дәртмәт ул безнең халыкның хәтта сагында да, рухияте сагында да торган зур шәхес. Беренчедән ул бик шагыйрь, 20 гасыр татар поэзиясенә бик зур йогынты ясаган шагыйрь. Аннан соң ул барыбызда белә 6-нчы бай миллионер, Нашир, мәдрәсәләр төзеткән тоткан кеше, вәзиф журналда тоткан кеше. Менә шушы кешенең әйткәнебезчә, хәтта җир йөзендә хәбәр юк. Ул кайчандыр заводта югалган, зират юк, зират юк, түшәлгән асфальт белән юк анда. Анда заводтан чыккан дип әйтәләр, Ивановый буенча. Менә бу кешене мәңгеләштереп тота торган бердәнбер аның шигырьләре, китаплары һәм альбомнары ул әлбәттә ел саен чыгып тора алмый. Гадәттә юбилейлар уңайына чыга бит инде. Менә шушы шәхесне әйбит гадәттә инде шигърият сөючеләр белә, мөгаллимнәр белә, шагыйрьләр үзләре белә дигәндәй, әмма ләкин ул теге ничектер элитар шагыйрь булганга, ул теге ягылып куйдырган шагыйрь түгел бит инде, сез беләсез. Һәм бу шагыйрьне мәңгеләштерүне мәгълүм булса бик тә үтемле һәм үтемле юлы бар. Аның җир йөзендә ниндидер аны искәртеп тора торган, аның зурлыгын күрсәтә торган бер һәйкәл таш булырга тиеш дип исәплим. Һәм ул булырга тиеш инде әлбәттә Казанда, ул Казанда булган кеше, бер мәртәбә булса да әйбит. Һәм без инде ничектер аның акчасы хөкүмәт тарафыннан, алтыннары бөтен хөкүмәт тарафыннан кышкыртып таланган, һәм без бик тә бурычлы бу кеше алдында. Безнең милләт бурычлы беренчәттә, халык бурычлы бу кеше алдында. Ул нинди зур эшләр башкарган кеше. Әле дәүләт тумыс депутаты булган кеше. Анда да татар матбугатны яклаган бит. Гомумән бу кешегә менә Бакый Урманчы ясаган ул һәйкәл дә бар инде, әзер һәйкәл. Менә мәҗлегә куйдылар бит. Аның һәйкәлен итеп күчереп. Нәкъ шушындый эшне майтарып була. Ул
Дәртмәтнең эшләгән игелекләре дә, ул хөкүмәткә биргән алтын акчалар да, ул һәйкәлләргә куярга аның миллионнан бер өлеше җитәр иде. Һәм аның астына әлбәттә шагыйрь, химаячы, ноши дип язып та куярга тиештер дип исәплим мин. Һәм бу һич кенә дә безнең хөкүмәт теңдә безнең байларыбызның да хәленә килмәсе эш түгел. Хәтта байлар да бу эшкә өлеш көтә ала, чөнки менә ул дәтмәт бит әйткәндә безнең хәзерге татар байларына да һәр яктан үрнәк булып тора. Шуңа күрә бу эшне безнең Татарстаныбыз һичшиксез гамәлгә ашар дигән өметтә калабыз. Амин, шулай булсын. Безнең Сибгат Хаким булай ди бит, үлчәүләргә, тәлинкәләренә салсаң ди, Дәртмәнд ди, икенчесендә Закир Рәмиев алтыннары. Кайсы баса ди, шагыйрьме ди, алтыннарымы ди. Ул инде аны Совет вакытында чыккан бик затлы китабында кер сүздә дип истә калган. Әмма килешеп тә бетәсе килми. Монда аның алтыннары да бит милләткә хезмәт иткән. Зиннур Масуров, рәхим итегез. Иң әүвәл мин Дәрдмәтнең гомуми әдәбият масштабында нинди уникаль шәхес булуы турында искәртеп үтәсем килә. Чыннан да татар халкы горурланырга хаклы, безнең зур әдәбиятыбыз бар. Дәрдмәнд үзенең стиле белән дә, үзенең яшәеше белән дә, үзенең кыяфәте белән дә беркемне дә кабатламый. Әлбәттә, Дәрдмәтнең язмышына аның алтын приискалар тоткан нәселеннән килеп чыккан менә фаҗига күләгә төшергән. Совет вакытында Дәрдмәнд бернинди кысаларга да сыймаган. Менә ничек инде ширип байган шәхес шагыйрь була алсын. Менә шушы хәл аның тормышына күләгә төшергән. Менә без аның менә вафатына бер дистә 15 ел чамасы тарихны белмибез. Аның сәхифәләре югалган. Менә Лирон абый Хәмидуллин аларны инде берәмтекләп күз алдына китерә. Әмма ләкин Дәрдмәнд ул шагыйрь генә түгел, ул татар халкының җәмәгать эшлеклесе дә. Менә күз алдына китерегез. Ул үзенең абыйсы Мөхәммәд Шакир белән Вакыт газетасын һәм соңыннан Шура журналын ачуда катнашкан. Ул мәчетләр төзеткән, мәдрәсәләр ачкан, китапханәләр төзеткән һәм бер төркем татар студентларын чит илләрдә үзенең акчасына укыткан. Һәм менә Октябрь инкыйлабы булгач та Дәрдмәнд ул кайдыр чит илгә качарга уйламаган. Һәм зурдан кубып каршылык та күрсәтмәгән яңа хакимияткә. Алар үзләренең менә шушы нәсел үзләренең 20 приискасын дәүләткә тапшырганнар. Һәм шулай ук Вакыт басмаханәсе дә дәүләткә күчкән. Дәрдмәнднең без инде менә җәмәгать эшлеклесе буларак беренче дәүләт думасы депутаты икәнен дә беләбез. Һәм ул Оренбург управасы әгъзасы да булган. Шулай ук Конституцион демократик партияның Оренбург бюросы әгъзасы да булган. Һәм шулай ук Иттифак әл-Муслимин партиясын оештыруда да катнашкан. Менә шушындый шәхес, менә аны әйтәм бит, кабатлап әйтәм, беркем белән дә бута булмый торган безнең зур шагыйребез. Менә шушы шагыйребез берничә дистә ел дәвамында, менә Совет хакимияте вакытында онытылуга дучар ителде. Менә мин шәхсән үзем мәктәптә укганда Дәрдмәндне булай ишетеп кенә белә идем, әмма ләкин аны татар әдәбияты укытучылары бер кашан да искә алмады. Һәм аның китаплары да китапханәләрдә юк иде. Менә шуңа күрә безгә әле Дәрдмәнднең дөньясын ачасы да ачасы һәм менә шушы татар шигърияте плеядасында аны үзенең лаек урынына куясы бар. Рәхмәт. Инде мин дә мәгълүмат биреп китим. Безнең менә бу яшел камин янәшәсендә Дәрдмәнднең сурәте тора. Инде минем Рукаил туганга сүзем мондыйрак.
Benim işitkenim var, işitkenim de benim seplep de qarasam, şuran Rinat Haris yazıp da çıkkan idi. Dertmet'nin bütün icadi mirası, şiiriyeti 1000 yıldan artmayı deyip. Anlar ol ayta, Gражданlar soğuşlarında, şul Türkiye edebiyatı şitil degende indi. Şunda da anı kuşmedim iken, mene şunun izleri kalmadım iken ol mirasıların. Bik köp bulmasa da tağın da bularga tigiş degen fikri var idi. Kirişesin şunda. Elbette Dertmet'in şiirleri köp tügül, lakin onun sıfatın indi bir tane. Şiirlerine de, Karab şiirlerine mesela Tatar şiiriyetinden şu kadar tesir yasagan, ana romanlarda yasay almayı. Elbette küngül şanası kilmi Dertmet'in icatının alay külem az boğuğa. Şundan da anda sözler var, mesela o yüzü vaat bulganasın Ulu İskender poyuzda bargan nige çemadanga tuturgan bulganın arxivin şunda uğrlap keteler degen şunu uğurlaylar neler. O vakıtta oytun karaklar bek bulgan 20-ci yıllarda. Hazır kağıt dokumentlar bilen uğurlaylar. Munda turdan turda tegi basarlık bilen şekillengen köp. Hazır internetten gana köçüredi. Şuna göre elbette o kul yazmalar yangadan kalkıp çıkığına hazır şana bulmayındı. Lakin mene şu bizden saklanıp kalgan kaderisinde ne de şikayet gerek. Mene Zarif Beşir isteklerinde yazabilir. Dertmen bitinde yüzü neşir, yüzü hoca mene şu Şura jurnalının vakit gazetesinde ol mene Şura jurnalında Rıza Fahrettin bulavitinde baş mükarrir anda Zarif Beşir'i de işe bala çünkü jurnalına he şaktı kişiler işli. Zarif Beşir yazı bu şey demeyin. Ol mene birinci şiir alıp kilip mene Karagızar'a gittiler. Bastırılık bulur mu iken deyip üttene tırgan bulan özünün jurnalında çıkarıga. Yok bastırılık tugul deyip birisi etmegen elbette. Dertmen degen kuşamat alabetin o Mungla degen anlata ol. Sağışlı. Sağışlı Mungla. Şundan soň ol mene Zimnur abi tilge alıp gittiğinde Sayıt vakitinde bir tane nişek tasvirler idi. Mene o kabinette oturgan tege işlerge katnaşmaganında da prisk işlerine anın bilen idare etken anın bir tuğanı Muhammed Şakir, andan soň balaları. Lakin bu elbette dersiga doğru kelmey. Ana endi göresin kapitalistlikten ayırıp şagirine aytip suretlemekçi bolganlar endi bu tege. De yüz bölmesinde şiir yazıp oturgan bir munglu, sagırçlı bir kişi. Mene anın vazifaların Zimnur abi sanap ötdi. Duma deputatları bu var. Uprava Orенбург'ның idaresinin egzası bolgan beytindi ol. Bu bir köp ictimai işlerde katnaşa turgan bolgan. Mene bir surao. Kazanda kaçan iň birinçi edebi kişi bolar. Iň birinçi edebi kişi ne İsmail Gaspuralı Kırımdan kilip ol gazete çıgarуу niyeti bilen erindi. Soňundan terjüman gazetesi çıga başladı 87-nji ýylda meken öýrenip. Bu 85-nji ýyllardan kelgen göresin. Bu afişalar nitip zakaz berip аны ябыштырып чыгалар, арендаga alap, Проломныйдан, Русягынан зур зал Казан татарларын эдеби кишиге чакырат. Лекин ул вакытта бит эдеби киши хәзер дә бик атлыгып бермей безнең халык. Ул вакытта күмен алар өчен гайры табигый хәл булган. Нәрсә икәнен белмәгәннәр. Исмаил Гаспуралы эдеби киши үткәрәм дип килә, зур зал, 3 киши утыра. Аның икесе булып чыга. Zakir Rəmiyev bilen Şakir Rəmiyev. Üçüncüsü Azərbaycandan kelgen Ağaoğlu tugul eken, Ağayev tugul eken. Hatırlamıyorum hazır söylemeyiz. Tegel. Şundan soň ketip oturalar, bir kimde kelmey biten. 3-4 kişi aslında edegizdi. Şakir Rəmiyev aşxanaga öteginde näse işlep oturabız. Şunda yaşar biz. Edebi kişi şunda devam eder. Men şunda endi gözlerin sili İsmail Aspralı, İsmail Mirza. Men şunda gazet çıgarga Kırım tatarlarına sırap kararım diye etti diye birisi gazeteye kim akça vereydi sana diye ni yani buruş ejetke olduğunu sonra. Ne demek ki bilen şekillensen birimiz degen. Bunlar ettiler remikler riza bola. Maddi yaktan İsmail Gaspuralı'nı İsmail Gaspuralı'ya yardım iterge. Anasın bir daha ilene Akşurinler Tuğanlaşı beri. Akşurinler Zekar Akşurinler. Anlasından da bir ne de Akşurinler malıda kalmışlar. Şuna şimdi şu tercüman gazetesi o Kumen Kazan Tatarlarının Kazan Tatarları hem Şer Tatarlarının Maddi negizi yata. Şunun arkasında dünyaya çıkan. Elbette bizning şiiriyatda iki yöneliş nişiktir mene şulay
күз алыйлар екі юнәлешінде Дәрдмәнд Тукай. һәм Тукай. Дәрдмәнд янәсе теге чиста саф лирика, аны элегәйтеләр бине нәфисәй санаик дип. Икенчесе гражданлык, публицистик шигърият Тукай. Бу әлбәттә шулай чынбарлыкка туры килми, Тукайның бийик лирик шигырьләре бар. Һәм Дәрдмәндең менә Үзләрен маналмады. Анда бит аның шигъриятның тип лейтмотивы, тип юнәлеш милләт кайгысы, милләтнең язмыш өчен сагышлану. Ул әлбәттә маңгайга бәреп әйтми, аның бөтен менә шу тип агымы, астагым менә шу милли сагыш, шуңа да ул Дәрдмәнд. Шуңа күрә әлбәттә теге монда әлбәттә безнең хәзерге шагыйрьләр арасында теге Дәрдмәнд кирәк, авышучылар да бар. Тукай мәктәбенә ныграк авышучылар да. Ләкин менә алар икесе бергә безнең татар шигъриятенең шушы тип магистраль юлын тәшкил итә. Һәм әлбәттә публицистик накал булса да, гражданлык вайыз булса, ул әлбәттә Дәрдмәндчә шушындый җылы лирик ноталар белән баетылган булырга тиеш. Ул безнең 21-нче гасырга чыктык, аның шигърияте безнең татар әдәбиятына әле һаман йогынтысын югалтмаган. Аның Орскида яшәгән чакта, Орскида Ерик Йолдызы дигән газета чыгара, милли кадрлар белән эшләүче комиссар ул вакытта. Бу комиссар элек Хөсәйнә мәдрәсәсендә укыткан яшь укытучы, Дәрдмәнд белән таныш булалар, электән үк инде. Чөнки Хөсәйнә мәдрәсәсендә Дәрдмәнд битендә киңәш бирүчеләрнең бер составында тора. Менә монда да басып тора ул. Ушул попечительләр ни булгандыр инде. Акыл. Менә ул кешенең хатыны Мирхәйдәр Фәйзинең абысының кызы Халима апа белән мин 71-72 елларда Оренбургда 2 мәртәбә, Төснидә, Мәскәүдә 2 мәртәбә очраштым. Менә ул мәсьәләдә. Мәдәм шул гәҗиттә булса да, нәрсә булса да чыкканмы, минди дәүләтче иренә инде. Мин аның гәҗитләр чыгару буенча ярдәмләшүчесе идем. Ул инде гимназия тәмамлаган кыз ул заманда. Бер нәрсәсе дә аның чыкмады кебек бездә дип. Ул Ерик Йолдызы 2 ел чыга ул Дәрдмәнднең дә вакытта дигән кебек. Аның мирасын бер вакытны улы Искәндәр Уфага күчеп эшли башлагач, Башкирстан золотыда менә гәҗиттә яздылар инде уларның башлыгы да булган, фәлән дә дигән дип ул хата. Ул анда зав лаборатория. Аның үлү кәгазендә дә шул язылган. Менә шул Бәширнең атасы инде бу. Бәширнең атасы. Әйе. Аның үлү турында, лагерда үлү турында мәгълүматы бар миндә. Бывший начальник лаборатории фәлән дип язылган. Менә шушы Искәндәр Уфада нитә башлады, Уфада эшли башлады. Уфага күчкәч, энесе Җәгъфәргә хат җибәрә. Әтинең булган язмаларын алып киләлем дә Уфага дип. Җәгъфәр гражданнар сугышында соң кулын издереп кайткан җегет. Ул инде беренче елга гына абысыннан яшерәк дигән кебек. Шушы Җәгъфәр китә хатыны белән инде Уфага, һәм әле 32 елга да туган балалары белән 4-5 яшьлек балалар, 2 малай. Кайсыдыр станцияда, күбесе әйтәләр Кинил станцияда. Буларның бу Җәгъфәр абзый бейт алырга дип басча баскач, чумаданны хатыны янында калдыра. Хатын дивизион балалар белән шуалып, теге чумаданны урлыйлар. Бүтән әйберләре. Менә шунда Дәрдмәнднең соңгы язмаларының папкасы бар. Ул папка шунда урлана, юкка чыга. Харап була шунда. Шушы Җәгъфәр абзый 55 елда Сталин үткәч Казанга килә, үзенең истәлекләрен язып килә. Минем белүемчә, аны миңа Исмәгыйль Абирамиев тәшләй эшләгән, Исмәгыйль бу шул тыгымнан битендә әзме күпме. Казанга килә һәм әтисенең нәрсәдер тапкан кайбер әйберләрен дә алып килә дип сөйләләр. Һәр хәлдә бер папка тап килә ул. Аны язучылар союзында да,
китап нәшриясендә дә кабул итмиләр. Буржуй баласы фәлән дигән. Ул вакытта язучылар берлеге рәисе Гомәр абый булган. Мин Гомәр абый белән ул турыда сөйләштем, Бәширов. Гомәр абый әйтте, ул безнең идарәдә шау күтәреп аңа бөтенсе каршы булды бит. Аның беренче. Шуннан соң ул минем янда калды. Мин аңа әйттем ди. Бу папкаларны тот, бу ерләрне тот та син безнең галимебез нигә бара? Мөхәммәд Гайнуллин. Мөхәммәд Гайнуллинга син бар дип. Ул шушы әйберләрен Мөхәммәд Гайнуллинда калдырган булыр ди. Латишти. Ну шуннан соң Мөхәммәд абый Гайнуллинның бит бик эчтәлекле мәкаләләре чыкты. Совет әдәбияты журналында, аннары шул ук аның 59 елда чыккан Дәртмәннең китабында да бар бит. Менә ул неде Мөхәммәд абый белән бер заман без бер бакчада да булдык. Ничектер бер нәрсә кузгата башлаган, ул нәрсәдер әллә начар ишетте. Ну, булай ушак якка кайбакта утырган идек бакчада дигән. Бер вакыт шулай Мөхәммәд абый Ишетмәмешкә салышты инде. Ишетмәмешкә салышты. Әллә ишетмәде, әллә аңламады, әллә минем аңлатуым шулайрак булды. Ул конкрет җавап бирмәде. Ну, Гомәр абый белән шуннан соң да бер иткән идек. Мәйтәм мин Мөхәммәд абыйга шулай кузгаткан идем. Ну, хәзер уже мин Мөхәммәд абый үлгәч булгайры. Аның архивында булырга мөмкин бит ул нәрсә иде. Менә архив белән танышкан юк әйтә алмыйм. Әле бит вакыт редакциясе, вакыт типографиясында эшлиләр алар. Шул Шура журналын чыгарган вакытта параллель рәвештә алар Дәртмәннең өе, менә Оренбург шәһәренең уртасында аның өе, менә аның өе. Шушының Сан Собитов. исән. Яңа төшергән дип. Хәзер анда Оренбург нефтьгаз дигән нәрсә шундый бер трес эшли. Менә шушы үз өе янында ул бер зур гына үй сатып ала. Аны ремонтлый, һәм шунда бик яхшы җиһазланган типография шагыйдә. Һәм шунда бик күп китаплар чыгара. Ну, Абрар абыйның исәпләү буенча 108 дип чыгарган ул. Но минем исәпләү буенча менә Рәмиевләр тарафыннан кайсына акча түләп, кайсына алар типографиясы чыккан, Реджа Фәхретдиннең 35 китабы чыккан. Рәмиевләр ярдәм белән. Әйе, ярдәм белән. Һәм шуларның күпчелеге Рәмиевләрнең типографиясында басмаханасында чыккан. Аннан соң ул бит типографияны чит илдән, Германиядән алып кайталар. Кайта бөтен җиһазлар. Иң яхшы яңа технология ул заманда. Әйе, яңа җиһазлар. Һәм Зариф Бәшири яза, редакция хезмәткәрләре ди, баш мөхәррирләр, редакторлар Мәскәүдәге дәүләт газеталарының хезмәткәрләреннән күбрәк ни алалар иде. Әйе. Әйе. Ул инде Реджа Фәхретдин белән Фатих Кәримин әйткәндә, 100 сумалар ел вакытта зур акча булган. Менә шушы типографияда татар әдәбиятыннан тыш, казак әдәбиятыннан чыккан, әйтик, Абрар Кәримуллин 8 китап күрсәтә анда. Шул исәптән Абайның 2нче китабы Рәмиевләр типографиясында Абай тирмәсе дип аталган китап чыга. 2нче анда Андреевнең да тәрҗемәдә чыга. Ашмаринның татарларга башлаган 1900 елда чыккан, 1899 чыккан китабы анда тәрҗемә итеп чыгаралар Ашмарин. Күп кенә китап чыганда. Менә шул ук 90 елларда архивта, Оренбург архивында Кыргызбай Фатих абый дигән абзый эшләде. Ул Тихват Ченекей белән бер районнан. Ул заманда яшьлек вакытында шушы нидә эшли башлаган. Редакцияләрнең, кайсыдыр редакцияләрнең инде. Ул әйтә, ул типографиядан казак китаплары гына да бик күп чыкты ди. Һәм 1920 елда Оренбургта Казак автономиясе республикасының баш каласы булганда, баш кала 5 ел була бит. Менә казак телендә чыккан газеталар, журналлар барысы да шушы типографияда басылганнар. Һәм иң аянышы шул, Казак автономиясының баш каласын 25 елның җәендә Кызыл Урда шәһәренә күчергәндә, әле Алматы аһилләр Кызыл Урда да башкалама. Менә шушы
архивны bütün Оренбург'da çıkan Tatarça gazetlerinde, Kazakça çıkan, barısını, Başça çıkan, barısını da tiyep alıp gittiler. Bana iki Kazak yazıcısı söylediler. Ben onların çok mertebelerine, Kiyeli jigitlerine de onlar bu yetılıp gelen. Kızıl Urdan'ın arşivin barıp para gerek. Nişte barıp para mısınız deyip bana Kazak yazıcıları ettiler. Onda sizin İyi. arşiv okuyacağız tabii. Liron ağa, rahmet. Allah bilse Kazakstan'a, Kazak yağına bizning Tatar ziyalları kirtken ülüşünü aların başka topşırlarda da şakırımız Allah bilse. Şimdi Yeşil Kamin'in mene bu işraşuğumuzun min suyunu butıram. Mene yaş tarihçi bizden yaş dertmençi Irkay Zeydullah da Orенбург yaklarına kadar var bir yeri. Allah'a şükür spektaklleri koyduğuna da tarihini bir yaxşı bile sizin kebek. Geç dertmençi diyelim. Şuna göre hemmegizge de rahmet. Mene dürüstten de mene bu Riza Üddin Fakhrüddin dertmentler, alar məğrifetçiler, büyük məğrifetçiler. Hem bu yıl alarının yılı. Rahmet hemmegizge de ilgen için.